Алтын тирмә фестивале Башкортстан халык театрҙары бәйгеһе ул. 2 йылға бер уҙғарыла торган был мәҙәни байрам быйыл Ишембай ҡалаһында башланды. Ғәжәп күркәм мәҙәниәт һарайында Йән-Сура, Көйөргәҙе, Күгәрсен һәм Ишембай районы халыҡ театрҙары үҙ оҫталығын күрһәтте. Фестивалгә юл башлаусы, уҙған бәйгелә еңеүсе Йылайыр районы Юлдыбай ауыл халыҡ театры булды. Алтын тирмә фестивале йыл аҙағына тиклем барасаҡ. Тағы ла 7 төбәктә һайлап алынған иң уңышлы спектаклдәр аҙаҡ Белорет ҡалаһында йомғаҡлау бәйгеһенә йыйыласаҡ. Сөнки Белорет ҡалаһының Дефицит театр студияһы 2 йыл элек Гран-при бүләген яулап еңеүсе булғайны. Здравствуйте, люди добрые. Ты рассказал имам берген, хүйеклі туған тілін, үттігінде сәлем берем. Әссәлем алейкум, халық театрларынан Алтын тирмә фестиваліне. От всей души, с поклоном и любовью мы приветствуем уважаемых гостей, участников и дорогих ишимбайцев на фестивале республиканском народных театров «Золотая юрта». Біз ишимбайлар бізді яратабыз һәм келугізге бик шатбыз. Зор уңыштар, ұзын ижади ғұмыр тілейм театрларыңызға. Біздің республикадағы театрлар ханы һәркім артын. Пусть сопутствует успех, удача всем творческим коллективам. А в Ишимбае возрожденный театр, я думаю, добьется еще многих и больших успехов. Владимир Маяковский размышляет. Театр — это не отображающее зеркало, а увеличивающееся стекло. Поэтому и здесь каждый нюанс это мы умеем только воспринимать через театр. И спасибо всем, кто участвует в этом фестивале и вообще в жизни театра. Хәйерле кич, коллегалар, халык театры коллективтары һәм Ишимбайлылар, театр һөйүселәр. Бөтә профессионал театр артистлары исеменән, Башкортстандың театр эшмәкәрләре союзы исеменән, шулай ук Рәсәйнең театр эшмәкәрләре союзы исеменән, республикабызда уҙғарылған 4-нче халык театрлары фестивале менән һеҙҙең барығыҙҙы ла тәбрикләргә рөхсәт итегеҙ. Был беҙҙең профессионал артистлар өсөн дә бик ҡыуаныслы ваҡиға. Сөнки беҙҙең профессионал театрҙар өсөн кадрҙарҙы бына шул халыҡ театрҙары әҙерләп бирә, улар үҫтерә, беҙ уларҙы тағы уҡытып, тағы үҫтереп ебәрәбеҙ һәм бейек артисттар республикабыҙҙа үҫеп сыға. Был бер булһа, икенсенән, беҙҙең республикабыҙҙа бик зур армия театр сәнғәте менән шөғөлләнә, үҙешмәкәр сәнғәт менән шөғөлләнә. Был бик ҡыуаныслы хәл. Сөнки бөгөнгө көндә телевизорҙа ҡараһағыҙ, наркомания, алкоголизм тип һөйләйҙәр һәм башҡа. Ә бына бында ҡатнашҡан кешеләр, улар иң йүнле эш менән шөғөлләнәләр. Бына шуға күрә мин уларға бик рәхмәтлемен. Ошонда шөғөлләнгән кешеләрҙең күбәйеү менән бик шатланам. Ысынлап да беҙҙең республиканың етәкселәре үҙешмәкәр сәнғәтте, профессионал сәнғәтте бик ныҡ күтәрәләр, матди яҡтан ярҙам итәләр.
Min үземнең эшем буенча Рәсәйдәге бөтен хәлне яхшы беләм. Күп җирләрдә халык театрлары үлеп бетте. Шулай ук профессионал театрлардан да емерелеп киләләр. Ә бездә улардан әле матди яктан бик бай яшәйләр. Бик бай яшәйләр. Был шуны күрһәтә, димәк, безнең күп җитәкчеләребезнең мәдәни аңы бар. Ә был мәдәни аңды иң башлап үҙешмәкәр сәнгать, халык театрлары безнең киләсәк буынга бирә, һәм профессионал сәнгать уны үстерә, һәм кешенең күңеле матурлана, аңы матурлана. Бына күптән түгел Райкин Мәскәүдә шундай бер һүз әйтте. Кайда театр юк, унда толпа көтү яшәйди. Ә кайда театр бар, унда ысым мәгънәсендә халык яшәйди. Әйдәгез, үзебезнең халык өчен эшләйик. Бuna егеттер, үзем турагында да уйлайм, үзем турагында уйлаган актарды да уйлайм. Эх, егеттер, бuna мен үйгө кайткас, үйленем де, мала эшлейм. Үйленем мала. Ең шакыл күтүсте була. Мен бет үзем. Біздің жақта менің көп ат яратқан кішілерді шулайтып үйретеді. Бұны деді, кәбеттен тапқанда. Әміне, егітті, бұлдаттың ғұл құлағына. Шулай. Әміне болар. Немет кейдер әлі. Композитор болса. Композитор болса. Көрі симфониялар жараса. Бүтер республика қалқынаса, бұл кемдің өтші. Hey, қайдан алғаны онда ердарды, бүті дүнияны таң қалдырды. Бәймең! Үргәрмей, брат. Улымды өлтіргендер өссін. Бұраттымы? Құдайыма тұршы бет болды. Шорған қалдар емді ғайпету, Емел апай. Неге өзімді қайнайын, Емел апай? Аяқтарымды тоқмайын. Бет болған еміз ғайыпты, Емел апай. Бұна ұшы кейтті, шудай арығаны шеқсы бақына шәрі келеш. Неге көтеріп үйреткендер жүрегімді? Неге көтеріп үйреткендер бауыр етімді? Buna niye yüler, buna niye başka, niye көтергендер yüzümdü, niye? Uyutma bulaşma Emil apay. Gidelim kuşkan ipiyat. Yalnız bakacak. Kadar evi. Emil apay mısın? Niye yitirip taptın? Namusunu Kadir atayım makbul dinin. Kırmızı bıktırdı beni bıraktım yine de. Emil apay eve.
Алтын түрмәгә ак юл. Профессиональ яктан профессиональ артистларны институтта укытып сыгаралар. Булар үз аңы менән үзләренең ниндидер тормышка карашларын аңлап, менә тамашасыга сыгаралар. Шул иң мөһимле, шул кыйммәтле әйбер. Есть смысл организовать лаборатории, мастер-классы, потому как вот приехали люди, из района приехали. Да, мы делаем подробный разбор, мы говорим с ними, мы что-то советуем, но честно говорить открыто, всегда все боятся. А почему? Потому как есть отговорка. Это любительский коллектив. Люди после работы идут, отдают свое время свободное, душу свою, бросают своих близких. Но это все отговорки, на мой взгляд. Для меня не существует понятия профессиональный театр, любительский, самодеятельный, как вы раньше называли. Есть слово театр, эта потребность существовала, она есть, она остается. Если потребность есть, значит это будет востребовано. А какого качества, если зал пустой, наверное, нужно задуматься. Мен Хисматуллин Азат, Галиябаның спектаклінде Бәдри ролен башқарам. Топ рөлдердің бірі театр менен күптен деп айта алмаймын, 2 ел тирәһе шөгыльләнәм. Шундай сәхнәһе бик һәйбәт. Безнең һәммәген безнең яңа клуб бугас. Шундай сәхнәле матур. Мен карап торам. Матур мәдәният йорты. Исем китеп карап торам. Һәр бер роль турында аңлатылды, характерды, шуннан һуң уларның үзләренең задачаларын дип әйтәм, урыс телендә әйткәндә аңлаткан вакытта улар аңлап, менә сәхнәгә сыга белделәр һәм рольләргә керә белделәр, аса алдылар дип уйлыйм. Чөнки үзебезнең менә исәнлектә куйган сактала тамашачыларны менә ошо бабай, әбей рольләрен башкаргандар, хатта танымагандар да. Улар да гимназияның укучылары булды менә дип аптырайлар инде. Мен халык театрына мен үзем фольклор бүлеген беткәнмен һәм театр минең өчен бер яңа өлкә дип әйтһәм дә була. Театр мен фольклор бер-беренә тартым бит инде. Шулай булгас. Фольклорда катышып йөрдем. Әбей ролендә үтәргә туры килде, әсәй ролендә да. Тырышабыз. Seni kaldılar. Onların doğula malayları doğdu bir deli olardı.
Buna bütühünde kişiydi. Senin var mı? Senin ale yok ale bırak. Kunga bu. Şekiller bu. Hadi gel. Allah hatasın diyeyim balam, Allah hatasın balam. Balam hadi. Bir kalsan da işitkenin bulmanı. Min atayımdın yılı kuldarım. Munlu tavşan. Niverme bir desey. Yürek yarıp doğanımız balana. Neydi yürek? Minen kara kardeşler yavdırı bulayken. Ese ki. Gördünüz mü? Ya Allah. Seni ben de minem haman kartof taptıram. Mine hıpır tuyağın kara gerek. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ese ki minen. Kaygışların yiverme bir desey. Ni günahların buldu inin aldımda. Şevre balakayım, nimet yok. İki dünyalarlığında yanın. Ni günah doğdur da hilmini. Kaldır minetten ıslıkta, kaldır. Шумбала Рүстем Алламуратов. Район Мәдәният сарайының халық театры режиссеры. Зөлхизә Эльвира Сәйетқылова. Район Мәдәният сарайының халық театрының спектакльдә сәхнәгә кую бүлеге мөдире. Алламуратов. Фильмнән агрофирмада эшләде. Кулгали Руслан Акбаев. Шулай ук фильмнән агрофирмада эшләде. Абдрахман малайлары, Сәйфетдинов Линар, Мәжитов Азамат, Байгазаков Динар, Исәнбаев Илшат, Мұрат башқұрт гимназия оқушылары. Артынан эш өсөн, артынан һеҙҙең театрығыҙ өсөн, артынан һеҙҙең ижадығыҙ буйынса. Ләкин минең етдирәк әйтәһе һүҙҙәрем бар. Иң беренсе һеҙ материал һайламағанығыҙ әйтте. Был материал һеҙгә мин уйлайым инде яҡын хәҙер ауылда эскеселәр, шул эскеселәрҙе тәнҡит итәйек, эскеселек булмаһын, эскелеккә ҡаршы дип күберәк шул йәмигеҙгә тигән теманы алғанһығыҙ инде дип уйлайым мин. Ауылдарҙа сынлап та шул тиклем эскеселек инде ныҡ та хәҙер үҙенең апагиына етте тиергә мөмкин. Бер дә эсмәгән ауылдарда ла эсә башланылар. Был әлбиттә зур бәлә, кешелек бәләһе был. Ләкин һеҙ халыҡ театры. Халыҡ театры булғас, һеҙ үҙегеҙгә эшләр өсөн, халыҡҡа күренер өсөн ниндәйҙер нәфис яғы, художественный яғы күберәк булған әҫәр алһағыҙ, күпкә быйҙыр либо. Нәфислек, матур мөхәббәт, матур мөнәсәбәттәрҙән ҡоролған, мөнәсәбәттәргә ҡоролған шундай әйберҙәр менән халыҡҡа күберәк воздействие яһап була. Бигерәк тә ауылда, үҙебеҙҙең таныш тамашасыларға, бергә йәшәгән, бергә эшләгән кешеләрегеҙгә. Матур мөхәббәтте әйтәйек, матур ғаиләләрҙе күрһәтһәгеҙ һеҙ, башҡалар да үҙенән-үҙе һеҙ өндәмәйһегеҙ, һеҙ шулай булығыҙ тип саҡырмайһығыҙ. Ә улар үҙҙәре күреп бына бит нисек тә матур йәшәп була. Йәштәр ошондай мөхәббәт теләр инем мин үҙемә дип шулай ҡарайҙар. Ә бына эскелекте күрһәтеп беҙ, бына мин киноларҙа ла әйтәм, наркомандар тураһында хәҙер шул тиклем откровенно күрһәтәләр, иҫкәйҙәр ҙә, ҡулдарын алып тештәренә лә һылайҙар, ялайҙар, һуралар, тәмләйҙәр. Миңә кажется, мин әйтәм, ҡарайым да, был ҡылыҡтарҙы ҡарап, ҡайберҙә ҡауып ҡарайһы килеп китә дип әйтәм. Ул бит әле мин, оло кеше, йәштәр,
Мына шуны шул тиклем, әдгенә түгелһә, нетә шуны бер-берен үтерергә әҙерҙәр, шул тиклем ҡәҙерләйҙәр. Шулай булғас, миңә кажется, бына һәр нәмәгә, наркотиктарға долой, наркотиктарға ҡаршы, наркотиктарҙы булдырмайбыҙ, наркотик тип яҙып ҡуйыу, ул миңә кажется, ул наркотикка ынтылған кешеләргә бер напоминание кеүек. Наркотик, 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 наркотик. Постоянно милгә һеңдерәләр теге, бөтә зиһенгә нитәләр, һалалар. Шуны ҡабатламай, башҡа төрөн табып, башҡаса көрәшеү юлдарын эҙләргә кәрәк минеңсә. Ә бына эскеселеккә ҡаршыла. Сәхнәлә эскән кешеләрҙе күрһәтеп түгел тәгәрәп ятҡан аунап, ҡатын-ҡыҙҙарҙы, ирҙәрҙе. Бында инде драматург йыйған иң эскән мейҙең иң ҡуйыртмаһын ғына йыйған. Теге ауылда ла бөтәһе лә йығылып тәгәрәп йөрөмәй бит инде. Был такой совет, брать драматургию попроще. Я не согласен. Планку всегда нужно завышать. Я просто рекомендую всем. Если не завышать планку, можно так и прыгать на этом уровне, никуда не выходя. Потому что самодовольство потом оно развивается и нет развития. Поэтому планку завышать, драматургию брать только хорошую. А хорошая драматургия есть. Хотя говорят, что проблем существует, мало очень хороших пьес появляется. И вот современная драматургия, для меня тоже спорный вопрос. Очень много идей у молодых авторов. Даже вот они захватывают эти идеи. А что касается языка, литературы и всевозможных вот театрального, так скажем, нюансов театральных, то здесь проблема. Проблема. И, наверное, театр существует, да не наверное, а точно, ради эмоций, ради чувств. И если, посмотрев спектакль, не выносит зритель никаких эмоциональных выводов не делать, эмоциональных переживаний не испытывает, тогда это уже не театр, я так думаю. Потому как еще всем известное выражение катарсис, очищение через слезы, это же пошло еще из Древней Греции. Если есть это в театре, значит театр нужен, и зритель идет в театр обмануться по-доброму. И если его там хорошо по-доброму обманывают, возникает вот такой контакт между зрительным залом и сценой, и он незаменим, его нельзя заменить на киношный экран, нельзя заменить ничем, потому как вот это живой обмен энергетикой, он существует, и никто этого не отрицает, тем более, что даже сейчас наука это признает, что есть у нас вот это именно энергетический обмен, без которого никак не получается. Театрды бөтөрүү яктан төрлө реформаларда сыгаралар, Мәскәүдәме, кайдамы, онда шул театр тураһында шул хәтле шундай нидер ызгыш талаштар бара бит инде. Театрды бөтөрүгә дигән һүз бара. Әмма менә ошо карамактан ошондай фестиваль үткәрүе менә күңелгә ниндәйдер йыллык өстәй, чөнки халык театрһыҙ яшәй алмай, ул театрга ынтыла һәм ошондай спектакльдәр сыкканда, сынап та театр бар, буласак һәм яшәйсәк дигән фекердә калабыз. Шулай итеп, Ишембай ҡалаһында Башҡортостан халыҡ театрҙарының алтын тирмә бәйгеһе старт алды. Мәҙәниәт һарайы сәхнәһендә Күгәрсен, Көйөргәҙе, Йән-Сура театрҙары сығыш яһаны. Ишембайҙың үҙендә бай тарихлы театр 1934 йылда ойошторола. Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында ла туҡтамай ижад иткән был мәҙәни усаҡ һаман да һүнмәй-һүрелмәй. Уның театраль бейеклектәре һәм асыштары ҡала халҡының ғына түгел, ошо төбәктең зауҡын билдәләй, мәҙәни ҡарашты формалаштыра. Бөгөн Ишембай ҡалаһында һәм Кинйәбулат ауылында 2 халыҡ театры ижад итә. Шулай уҡ Түбәнге Биксән, Маҡар, ауыл мәҙәниәт йорто драма коллективтары халыҡ һөйөүен яулаған. Иң тәүге театр ул нидә булган? Барак формасында булган Сәүдә апа име? Бына барак 34-нче ел. Шунда уйнадык. Архивтан алдык. Театр коллективы 34-нче елга, бына театр коллективы 35-нче елга, бына театр коллективы 36-нче елга. Бына бидалар кешеләрдән
таптык газеттерден. Мына 37-нче ел Марат Султанов дигән мында кая утыра? Марат Султанов мына бер инде ул. Неге? Мына Сәлимдә. Әммәде ханга, Зәйнәп Бейшев. Шуннан һоң бына театр коллективы 54-нче ел гастрольгә китеп баралар. Грузовой машина белән гастрольгә китеп баралар. Бына фәсәһеннән бер күренеш 52-нче ел коллектив. Мен утырам анда. Сәйдә пай утырам. Альтаф ята. Альтаф ята. Рейсә тора. Шуннан һоң бына 60-нчы ел театр коллективы Шәмсі Камар пьесаһында Дәрүш утравында мына Сәйдә пай мына ниләр Гариф агай. Шуннан һуң бу тоже Хакмар иде. Хакмар мына Сәүрия белән мин. Сәүрия белән бик. Вакытта бие торганы, Бында китте уже тормыш кысагында. Шункар китте 74-нче ел. 73-74. Бына бит телевидениенең нигендә на пародия стайм килдек Шункар белән. Бына мин яшь вакыт булган был безнең режиссер Сарвар Фазрахманов. Бына Иләнмәне Дәрвиш, Марыслар, монда кем бына ник замечательный актер. Театрның әһәмияте халыкка үзеңнең талантыңды күрһәтү. Үзеңнең сәнгатеңде театрга һәйүлде күрһәтү дип аңлайбыз без. Халык безне яратса, biz уларга тырышып эшләп үзебезнең эшләгән әйберләрне күрһәтергә һәр вакыт риза булдык. Иң тәүдә һорашабыз гаилә хәлләрен. Кемнең балаһы сирләй, кемнең нәмәкәй бешердегез, нәмә алдыгыз, иң тәүдә гаилә хәлләрен шуннан һуң гына эшкә башлайбыз. Теге килеп керү менән төртеп кертеп җибәрмәйбез нигә сәхнәгә бында. 47 ел килдем мин бында. Анда үзегез беләсез бит инде. Мәктәп, шул мәктәпкә тиклем апаемнар спектакль куйгалар, мине җитәкләп алып китәләр бала урынына уйнатырга. Шул 5 яшьтән башлап мин сәхнәлә әле һаман ташлаганым юкмы. Мин бер вакытта йырлайным да, бейнем дә, фольклорда ла уйнаным, балалар белән 20 ел эшләп ташлаганмын. Мәскәүдә декабрьдә булдым. Уку шахтында гына әйтәйем, менә без бала вакытта улылар белән бергә эшләйник. Без иртә башладык эшләргә. Шуннан һуң үзебезгә шул апайларның күңелен күрер өчен кайгылары бар бит, кайны каракагы алганнар. Шуларның күңелен күтәрер өчен спектакльләр куяйник, бей йырлайник. Менә шул кешенең театр кешенең күңеленә кирип утырып, үзенә ниндәйдер фәһем алып, мин шулай булһа мине театрда карап утырып бит инде. Менә шундай семьяларны кайбердә күрһәтәбез. Bunday семья булмаһын инде, насар семьяны күрһәтсәк, бuna яхшы семьяны күрһәтсәк, менә шундай семьяда яшәһәң инде, төрле кеше төрлечә әйтеп принимать итә ул театрның нен. Урам буеннан китеп барам бит инде, уйлайм, буныһы шул образдагы кеше күр. Менә шулай атлап китеп бара бит әле. Мин халык арасыннан алам. Образга күбесен халык арасыннан. Калганы режиссерларның эше. Biz үзебезнең педагогларны сакрайдык институт искусстводан. Бездә Гилязовта караны, аны тегеләй инде Филә Гилязов, Фәртнә Касыймовны һәр бер спектакльдә без аларга сдавать итәбез. Шуларның нинен. Шуннан Лыщенков Шункарда уйнаганда хәтереңдәме? Адагаматны бая үзе ултырды. Дүртенче рәттә ултырды. Бик канагатланып карап ултырды инде. 40 еллыгын үткәрәйек бит анда. Театрның как раз 40 еллык инде 74-нче. Әле ул вакытта Саждапайны белмәй дә идем. Мин даже Ишембайны ла белмәй идем. Ишембайдан ерактан килгән инде. Кайдан килдең? Аскын районыннан килдем. Шуннан менә иң беренче Саждапайны күрдем инде. Саждапай миңа ярдәм итеп, Рима Зайнулловналар менән бергәләп, шуннан Өмәр Яхин агайлар менән инде мәрхүм агай инде шуны
Ишимбаев ағайдар бик зор ярдәм иттеләр, Риф Ишимбаев ағай. Ошонда мен үҙемдең тормош иптәшемде лә таптым. Ул бында уйнарга килгән. Шуннан һуң шулай әҙерәк уйнап та китте ул. Өйләнеш, балалар үҫтердек менә. Мен шул бу дворецка 50-нче еллардан йөри башладым. 50-нче елларда. Шуннан алга мәктәпкә йөрдем. Танцевальныйда. Шуннан декадага мөнәсәбәтендә апайым әйтеп китте инде. Декадага бардыкканда бик зур, бик кешеләр безне өйрәттеләр. Анда алып баргансы. Фәйзик Аскаров бит инде әйтеп үтәйем аны берсе. Закиров бит инде. Анда ул вакытта бар иделәр. Менә Ишимбайдан Фарид Каримов анда бийне. Шуннан соң Мәҗит Хусейн Мәҗитов йырлайны ул вакытта. Ну Ишимбайдан күп суырды инде бездән үҙәк таланттардан. Шуннан соң 55-нче елына барып кайттык бит инде. Декадага ул особый разговор дип әйтәйек. Шуннан йөри башладым бик. Йөрүм килә иде монда драмга йөрүп, бер килке танцевальныйга да йөрүп, шуннан соң монда гына йөри башладым, танцевальныйга йөрүп булманы. Шуннан соң халык театры исем бергәндәр мен монда йөрдем. Күп кенә неләрдә, спектакльләрдә катнаштым. Монда күренәм альбомнарда. Мен теге нем белә, яным белә дигәндәй, әле дә шушы театр белән. Акырга йөгереп килергә тора. Бана тигәндә тайт китергә тора инде. Бана һүден дәвам итеп нәмәне әйткем килә. Бана был сәхнәнән бик күп профессионал актердар сыкты. Үсеп сыктылар. Халид Усманов, Наил Тибеев, Марат Султанов, Халид Каримов менә әйтте, значит, Луиза Ильясова, Хозаин Мазитов, бик күп лидер. Нуриман Сабитов, Асия Гадельшина Сматова, bundan бик күп актердар. Тәнзилә Хисамова. Менә мин үзем беренче башлап сәхнәгә 39-нчы елда бастым. Бәлки генә балалар ролен уйнарга сакыргайнылар. Менә шуннан инде шул сәхнәгә мөкиптән китеп, бирелеп, действительно мин ул сәхнә сихерлаган мине. Бер язмамда, шигыремдә ул теге шул сихерлану турында да берничә юллар бар. Бигрәк тә хәтеремдә хуш еллары, менә 43-нче, 44-нче елларда мин башта уйнаным. Галиябанудан әлеһен Садриды, Шәмсәкамәрдә Садикты уйнаным. Нимә белән хәтергә калган хуш еллары. Бит кешегә итмәк кенә түгел, рухи азык та кирәк. Шулай. Халык шул тиклем килә торгайны, аншлап була торгайны. Спектакльләрдә икешәр тапкыр менә куя торгайнылар. Карай торганда халык шыгырдан тулы билетка сират була торгайны. Менә шул хәтеремдә калган хуш еллардан. Адактан инде мин менә 47-нче, 49-нчы елларда инде дурак рольләрдә менә кайту, бер аерышма бар. Шуннан инде Шәмсәкамәр, Айбек, Еднәкәй, шуннан Айгөл иле, менә Шыңкар.
етегінде ешейінде енді мен. Олай деме. Тұрған бүлмен бик матур, яшанарлық түгел. Әйде Искендер, дүние мәшәқаттарын бір рәхәтләрні құтырайық әлі. Бына енді артақ. Мен бетіңе қонаққа түгел. Ешкінен келдім. Я, ендейім. Келмеме Искендер, тәуі келген қонағымды. Сейде сірмейсі барыр түгілей, мұны еуіп енді отырам. Утыр Искендер, отырам Искендер. Yok. Телерген келе Искендер. Атифа, сен мені неметіп шақырдың? Ана шулай, көпәкімді екеуіне эксертмешек ойнап отырыға яшы болған. Көңілі бойы көңілімді еріткен ғырдарды. Бір әйтерге тиішінің бет мен Искендер. Мен бет яратам, мен Искендер яратам. Исе түгіл бейін, Атифа. İblis bin. Feriştem, İskender, feriştem. Atay? Ey, Refik atayım da bunlar. Ol biz beden deputat. Şu kadar ilden onunda mende. Figre tam. Şunda yerin bolğanğa şatlan. Aya oraya bak. Esep alma betkinler de var. Oğlandan gelmişler olan. Yine. Bir günele borçtum aymını yollar. Nisik. Onunla bir tutarı kesmaham. Dileşirim. Yoldan yadı bara bir kolalı. Minen künde aksa darlayım. Əhin neme qarayın? Minin güne xəbir ona kızım gitmeye şol İskender. Yaray. Yok. Durup dur men oğlumda sakıram xəbir. Jileş İskender. Ondan digeydim. Yok, ondan tugel. Ulan, Rafi. Avasay. Atayım bilen, jileşeli oğlum. Ha, qayttın mı? Maymunlanma. Gündər boyu. Ayda yürüdüm. Qayda. İşindir? Ət isterim. Көңіл асан? Көңіл асан. Ha! İllidə itken adaha əsəğəstə əvul көңіl асан. Көңіл асан üçün ақsa qərək. Ku ақsa. Əhin. Nindəy ақсаға көңіl асан? Әсәйімден алам. Неме ол? Тиір түгіл, тапқан ақсаға. Тігідің еға. Алып кетерге енмайғы бір? Yatqız. Kimді өстірдік біз? Әсәй, яды ба. Яра. Ішле баштағызда. Түлер мен... Ulan, atayım aytedi. Qayda, kimder menen көңіласы берейін, мен күндер bu ya? Qayda. Restoranda, kafala, hem gatifelerde. Gatifelerde? İyi. Undan bin güne tügün. Minden de sarıyımlıra kegitler var. Ana, atayımdan hıra. Yaray. Onlara sahilleşelim. Bundan tügün, buna kaldı. Min, Yirman, gatifelerge ingende. Hinan da nimerse oturayın. Min deputat işlerimle buldum bunda. Deputat işleri buyursaydı. İkevden ikev, kanyak isi bulturum. Deputattın vazifa iken, bilmegeydim. Nime hileyim? Ağzını meykkendi, kılağını işitmeyin. Mi kurgan değil, başka hana. Atayımdır namıdında, terbiyesi. Наркомания біздің аралашындай глобальный проблемалардың бірі. Hər birimiz біле, бұл туралы. Һәм ашы Ишимбай қаласына ашы спектакльнің Рафиль образы ашы наркоманияның ысынлапта тамуқ асқысы екенін көрсеткім келді. Бұл егітті енді тәу-тәуік шол образды көрдім, онда Рафиль образын. Ысынлапта менің шанысымды ақланып деп айта алам. Һәм шунан соң енді Зәухәт тор ойнаған Радиктыла, ысынлапта шул Зәухәт ролінде көрдім. Көріп йөрейінім электен, ол менің классташым да. Электен мына театрда сәхнәлә үземдә һынап карарга теләгем бар иде. Һәм мына ошо биргән Алһу ролена мин бик нисектер шундай якын күрдем инде ул кызды ла, мына геройды ла. Һәм үземдә бүтә килеш мына шул Алһу роленә инергә ынтылдым һәм минең килеп сыккандыр дип уйлайм. Үземдә һанып караным инде. Һәм нисектер кемгәлер рәхмәтлеһеңме? Үзеңә рәхмәтлеһеңме? Әлбиттә, иң беренче
Розалияға рәхмәт әйтәбез. Бізді сақырғанға, шундай қызық роль бергенге, ул бүтінді олы қатынды ойнаным. Шундай яш башым менен тейін осмелилась. Үзіме лә рәхмәтлімін. Шундай көр тауыш болған қатайым екен. Қатын бола білгеніме. Алху мынан да, Регина мынан да, Лияна мынан. Лияна, Регина мынан, Розалия Ахметовна, олар маған, ең бірінші, олар маған ішке башланық. Онда бір екесі кішілерді болып біттейінді. Олар маған уже көп бұғаз, оларға яқынарақта. Бұл нейлер? Радик, менің әсем ролімнаған, һәм Ғатифе ролімнаған қатынар маған уже бір ай дегенде сақтаныш бөлімде. Әр уже бір-бірін сөйлерді асығашлана кенде олар маған. Өзімдің менің қызым ала 20 яш, ұлыма как раз менің ойнаған ұлым роліндегі бала хамақ, 17 яшлік кенен ұлым бар. Мына бүгін даже ойнағанда ысын еттіріп елап, даже хүзлерімді әйтеле алмадым. Көз алдына кетіру, даже қорқыныз мына шол теманы ысынындала. Бик шатмын именно Розалияның ұшы теманы алғанына. Халыққа көбірек көрсетіп, халық өзіне фәһим алып, мына өзімдің яшімден сығып, енді өзімдің балаларым шол еште болғас, Her ата әсе именно үз балаларын ұшы юлға түшірмәһеннәр атайлар особенно. Мына мен нәмекеге бүгін ысынап иланым, иптәшем бір ай іште, бір ай өйде. Балаларның воспитание менен ысынап почти заниматься ите алмай. Ана шунлыктан неменен килеп сыгам, мына шуның кебек наркоман балалар. Шунлыктан бит без ата әсе вакыт иткере алмайбыз да. Ниндейдер дөньяның икенче мәшәкатьләре менен булып йөреп, балалар юлдан яда. Ана шул булмаган ине. Команданың ушы, конечно, бірінші репертуары мен әлі, кажется, очень точный репертуар болды енді. Но классиканы охота затронуть. Элекке вақытларды. Мына ошаны мына әлі хугуш вақытының темалары ошаны. Мына бірнесе баланың көңіліне кіртіп, біздің алатайлар, үлесейлер шу хәтлім кисергенлер екен. Мына мен тылды көрсетейім келе. Алар біздің мына әр вақыт хугуш тема алдан барала. Тылдағы мына подростоклар, мына мен өзім мәсейім 14 яштагына болған хугуш вақытында, мына ошолардың проблема, насколько аларға ауыр болған хугуш. Мына мен хадақламай 2 ел була хақлы ялға кеткенге. Шул вақыт арағындағына Розалия мына уже 3-сі режиссер театрда. Шуның үшін мен дә қорқып тұрам, Аллах Тағала һиңә түземлек биреп, Хедәлі яш, мына біз әшлі яш башланық. Бұна әлі кесе спектакль көрсеттің. Бик һәйбәт қабыл еткендер. Шуны тағы шымартып, актерлардан ішлеп, ұлақ елдар бұна біздің көк. Ұлақ елдар, һиңә бұна бұл театрды тұтып ішлерге ялхын. Театрды ташларға ярамай. Әгер үзім тіләп келген екен, шундай тіләгің болға, ул үйренәң ул. Әлбиттә кыйынлыктар була, кыйынлыктар күп кешеннән эшләргә. Кешеннән эшләргә кыйынлыктар күп. Менә бу сәхнәләр мөкиптән китеп, шул сәхнәдә безнең яшькә җиткәнсә, олыгайырга насип булһын. Бик һөендек менә кисәгенәк уның спектаклен карап. Шундай актуаль тема алган ул. Бұл теманы нык күтәрергә кирәк. Хәзерге вакытта наркомания, эскеселек көчле бит инде. Менә ошо спектакльдә күп ерләрдә күрһәтергә кирәк. Уга уңышлар теләбез, бәхет шатлыклар семьяһында еңел түгел семьялы кешегә bunday эштә эшләве. Моны татулык, матур итеп эшләргә яткан. Үзең генә түгел, тәнең яның белән яшәргә. Яның тәнең белән кергәс, яшәйсең, бер кайгырма. Моны әле бер әйтеп үткәйнем. Менә тоже мактанырлык яшьләр 70. Яным әлеге кебек монда. Сакырга җигереп килгән. Әйт генә, мен Кулымдан тот шул народный театрны 67-нче ел алдык бул театрга алынды театр исемен. Как раз февраль айында. Кулымдан төшермә
һәр вакыт һаклап кил. Ишембайдан Киндебулатка саклы ни бары 8 сакрым. Кала менән ярышып, аралашып, сәмле халык яшәй бында. Йырга моңга маһир Киндебулаттар үзләренең талантларына хокланып, уларны күтәреп яшәй. Киндебулат авыл халык театры классик драматургиялала һынатмай, бүгенге заман әсәрләрен дә еш сәхнәләштерә. Дәрбуш барыһында әлеге карсык кушканса үтәй. Баланы алып калып, куйсы катынына эмелеп үстерергә бирәләр. Ә Дәрбуш шул ук көндө китеп бара. Бына әңгәмәм ош инде, Байбисә. Әңгәмәң, ситтә йөргән кешедә әңгәмә күп булыр ул Дәрвиш. Тагын шуны һаман онытканмын. Тәнкәбикә дигән исеме әле бу Дәрбуш колагында сыңлап торады. Далала, унда исемдә күп осрай Дәрвиш. Тагын бер шул гилләһен оныта алганмын. Баланың маңлайында бур кара миңе булган тек. Ана һинең диваныңда катышты. Мин аны күргәч тә төсмерләнәм. Һин уйлактардан күптән күсеп киткән икән. Әмма үткәндәр безгә барыбер ияреп йөриләр. Кәрәк булгас бына мин дә һине эзләп таптым бит. Каһәр генә хукан һине Дәрвиш. Ул сактагы Хызыр Ильяс дигәнем бер иблис булган икән. Хәзер килеп миннән түләм талап итә. 30 ел күргән газаптарым аз булдымыни миңә. Бер гөнаһка күпме яза. Уйымда сакта. Төннәр буе йоклай алмай, исәрләнә яттым. Шуға күрә илай белмәгән исәр бала таптым. Бик әсе булды. Бер гөнаһ емеше. Үкән, Байбисә, үкән. Үкенәм. 40 яшем тулмас борын Ходай Тәгалә ирһез калдырды. Улымды тартып алды. Гаделлек кайда сама. Үкән, Байбисә, үкән. Гөнаһтарың өсөн үкән. Бына мин 30 ел буе гөнаһ эшләмәгән өчен үкенәм хәзер. Бына 25 ел гына элек бер бай сәүдәгәр кызына кияү итәргә теләне. Ә мин дин юлын көн юлына алмаштырмайым динем. Бына хәзер шуга үкенәм. Бына унан 10 гына ел элек Багдадта бер тол дahri катын косагына сакырды. Барманым. Шуга үкенәм. Яна Бухарала, Харайлыла үкенәм. Әдәм түгел, иблис икәнһең һин, Дәрвиш. Иблис булһам көсле булыр инем. Ней бары бер бахыр Дәрвиш инем. Бына хәзер 30 ел юклаган иблис уянды миндә. İsraf itilmegen gayretim taşak, kalmagan hoğunlarım yandıram eder. Hoğun indi Dərviş, Dürüst. Turmuş ağasının minge digen yemişi hirebeyde. Emme min bütünle ilişsiz kalırga tilemeyim. İyin hunguhun, iyin ahırgıhın valla ölü balasakmın. Buyum gitmehe ağasın hındırır balasakmın. Kotus kız, yani Dərviş. Hinem yapmıştan kebike minin kulda. Bütün sırdın bahaha bir şefak bir mine. Yok kant itib aytam. Bir günahımdı kaplar üçün üstüme men gayip alasak yok. Git barmından Dərviş. Min gitmeyin. Eğer küp nıkışa kalhan, il aldığında faşla fur itesekmin. Delilim benim ana divana. Halk teatrı ol ağlabıdan ruhi yakkan terbiyelevde zor rol oynay. Hem mening tilagim bu teatrda artabandaşlay halktın abroyun ruhi baylığın ko'tarib üçün her vakit buna Züberjat yetakchiliginde endi her vakit şulay davam etügen tileyim. Olar mına işten arıp qaytalar ey bit.
эштен арып кайтара шул кимелде эле барыбыр шул убакытына хук, эле мына биздин хуктар болду. 45 градуска жеткен хуктар болду бит инде. Ак сакалдар 5-те экен, ровно 5-ке келип отуралар. Алар үздеринен индейдир рухий азык алып кайталар. Үздери хатта шулай дейт. Мени киле бизге хук тийме, киле дилер. Тилеген, уйнарга тилеген яшьләр дә күп бездә. Халык шу кадәр театрды бигрәк ярата. Мына былтыр без Мөдәрис Багаевтың канатка кагыла комедиясын куйганда 6 авылга бардык. Ошо Кенеболат авылынан тыш 6 авылга бардык. Шул авылларга барганда бит кишилердин шу кадәр мүкибен китеп, мына сыгып адактан шундай матур хүздер әйтүе, шу кадәр йөрәккә үтеп керә. Хатта улар хүз әйткәндә илагалар килә инде. Мына шул безнең театрда йөргән кешеләрнең мына былтыргысын әйтәм инде, былтыргынан сыгып әйтәм. Шунда уйнаган рольдә уйнаган һәрбер артист дип әйтергә кирәк бит инде. Һәрберсе лә йырлай, һәрберсе концерттың адагында, обязательно спектакльнең адагында без концерт күрһәттек. Һәрберебез икешәр йыр йырладык. Шул кадәр матур килеп сыга инде. Мына шул вакытта булган инде, төшереп алырга мына шу телевидениене. Безнең Кенеболат авылында йыр хүзле, йыр биюгә маһир халык яшәй. Элек-электән кайныһын гына ниндәй генә буында алып караганда, клуб һәр вакыт гөрләп торган. Миңа тиклем дә мына мин 74нче елдан бирле монда эшләйм. Шул вакыт исендә бездә 3 халык театры барлыкка килде. Бию уенсак халык биюләр ансамбле. Шуннан хор, башкорт хоры. Шуннан 3нче елда гына бит инде якланып халык театрын. Шул дәртле халык яшәй бездә. Ничек тә эшләгән кешегә безгә оештыруы еңел. Чөнки без үзебезнең эште янып белеп торабыз. Менә мин әле 1 ел ялда булдым. После операция йөрәккә булды бит инде. Шуннан соң әйтәләр миңа, "Син ул сахнага бүтән сыкмассыңдыр" дип. Мин ошында сахнага сыктым, киренән яшәй башладым. Ул миңа дәрт бирә. Ошында башка эш белән арып кайтам. Театрның репетициясына килмәйсә кала алган юк. Чөнки ул минсез дә үтергән уже. Но мин иң беренче үзем катнашып йөрим инде. Халык театрында ул киләсәктә иң кирәкле жанрлардан берсе. Чөнки ул уен көлке хәзер кеше уран бизеп бетте. Концертларда әллә ни кешене кызыктырмай. Менә авыл халкы үзе оештырып эшләгән, үзе күрсәткән спектакльләр, ул халыкта шул тиклем ялы бит. Ул үзе шунда яшәй менә. Яңа дәрт алып кайта. Уйнамаган, катнашмаган кеше икенче көннә килеп үзе роль сорай башлады. Бездә һәр вакыт шулай. Әле менә күпме безнең олы буын кешеләре ялга китте. Кайберләре мәрхүм булып калды инде. Менә әле яңалар өстәлеп тора. Яңаларда табулары авыр булыр дигән сүз дә бар инде. Оказывается, бердә авыр түгел. Кешене просто дәртләндерә белгән инде. Кешенең күңеленә үтеп керә алды. Эште башкару ла еңел, уйнату да еңел. Бездән алдагы менә буын кешеләр булды менә. Нафиг агай, Файз Рахманович Мифтахов, Дәүләтов агай, Милләт агай, мәрхүмнәр менә. Элегелектән шул ак сакаллар корытылган хәмәк. Электән ошо тәрбияви ошо оештыру хүзләре һәр вакыт булып килде инде. Һәр вакыт ошо эшләр башкарып килде элегелектән үк. Рольтә уйнаганда бит без үзебезне уйнамыйбыз. Ана шуны кызык. Әйткәндәй менә мәшәкатьләре күп бит инде, ниндәйдер бер менә рус әйткәндә разнообразие кертә. Ул безгә кызык. Шун рольтең образдан кирип, шул безгә үзебезне менә русча әйтәм опыт жизни дип әйтәбез бит инде. Шуның һәмәк безгә шул рольтән нәмәдер килә. Яхшы ягы байлык килтерә, просто кешелеклек ягынан. Шуңа гаиләләр бөтәһелә кызыксыналар. Айгөлле уйнаганда үземнең малай мине Ричард Галлин дип йөртте. Кызык итеп. Карайлар үзләре спиритистагала йөриләр. Күрәткәндә әйбәт инде. Бу тормышка байлык килтерә. Шундай роль мөхәббәтте уйнарга кирәк бит инде. Менә ниндәй образга инергә кирәк бит инде. Шуны уйлап йөрим бит инде. Шуннан менә репетицияга килә башлагас, менә үзләрне ятлап, нитеп, кинәне уйнарга
көрішәң битинде. Мына шунан ак егет менен мындай уже матурлап ойнайбыз инде. Бұл фестивальда ошо Ишимбай театры кері үйден көрһәтті. Тоқтағыда әлі бізде бар бит әлі деген. Үдердің спектакль мен ол. Мына еш кенә режиссер Қадақай неден культ просветті бөтіп, үйдің ішін көрһәтті. Үміт уянды, Ишимбайдар, үйдің халық театры тағы яшап кетесек дейін. Яңынан тағыла олар Күләп тыңдап құд ятқан екен. Ятқан. Халықтар бетінде артисттар, хәвәскер артисттар өздері үмітләні уянып кеттілер бетінде. Кисәгенә көйләшү булганда хакимияткә әйтеп алдым инде мен. Ул кызды ярдәм итегенде, поддерживать дигәндәй. Фестивальгә бик нык әзерләнәһең бит инде ул. Еңер өчен күпме көч салырга кирәк. Буна теләк зур булса ла, әзерлек аз булгас, бик үк көчле күренмәйләр әле коллективтар. Куелган максат катнашу гына. Катнашманулар дип әйтмәһендер. Катнашу, еңәм, күренәм дигән максат куелмаган әле. Менә шул максатка индирергә улар үзләрендә сәм булырга тиеш. Ни өчен Белорет театры, Юлдыбай театры шундай гран-при алып, улар югары кимәлдә икән, ә ни өчен безнең район, безнең театр булдыра алмай икән дигән сәм кирәк. Быелгы Алтын тирмә фестивале ноябрь айында Белорет калаһында тамамланасак. Белореттагы дефицит халык театр студияһын Андрей Жириков итәкләй. Ул театр Башкортстанда гына түгел, бөтә Рәсәй һәм халыкара фестивальләрдә даими катнаша, лауреат исемен яулай. Алтын тирмә фестиваленең талапсанлыгы, төпле анализ, ентекле һөйләшүгә корылуы тап ошо дефицит театр студияһы кимәленә бәйле. А то, что фестиваль начался очередной раз у нас в республике, несмотря ни на какие, опять же, обстоятельства, это прекрасно. И думаю, в октябре, в ноябре мы встретимся у нас в Белорецке. Я всех с удовольствием приглашаю к нам в Белорецк. И завершение фестиваля покажет, думаю, что покажет, будут свои результаты.